Ауду биллахи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле милләттәшләр, газиздин кардәшләребез. Әлхәмдүлиллә, Аллаһка шөкр дип әйтәсе килә. Инде узак көтелгән Рамазан шәриф айларыбызны көтеп алдык. Зур, улы хөрмәт белән. Инде Рамазан шәриф айларыбызда әлхәмдүлиллә намазлар укып, таравих намазларыбызда катнашык. Һәм инде Аллаһ биргән ниғмәтләргә лайык булган һәрбер адәм баласы ураза тотарга тырышкан. Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим." Иман китергән бәндәләр, я аyyuhallazina аману, кутиба алейкумус-сиям кама кутиба алаллазина мин qablikum ла'аллакум таттакун. Дөрестлектә сезгә кадәр булган кавымнарга, кабиләләргә ураза фарыз булган кебек сезгә дә ул фарыздыр ди. Ягъни җәмәгать әйтергә кирәк, Аллаһ субханаһу ва тааля менә бу булган ниғмәтне безгә бирде. Һәм инде без аны кабул итеп, узак көтелгән Рамазан шәриф айларыбызда изгелекләр кылырга тырыштык. Һәм инде калыпларны чист тартып, зикр әйтеп, һәм инде Аллаһ Тәала Куръан-ы Кәримдә әйтә, чыннан да Куръан-ы Кәримдә сез шифа табырсыз, күңелгә тынычлык табырсыз. Һәм инде җәмәгать без аңлыйбыз. Рамазан шәриф ае ул Куръан ае. Аллаһ субханаһу ва тааля Куръан-ы Кәримдә безгә бу хакта булай ди: "Шахр Рамадан аллази унзила фиһи ал-Куръан худан лин-нас ва байинатин минал худа вал фуркан." Шунныкта һидаят юлын күрсәтүче һәм дөрес юлларны күрсәтүче ул чыннан да Куръан Кәрим булып тора. Җәмәгать әйтергә кирәк, менә бу Рамазан шәриф айларыбызда бергәләшеп, сәхәр вакытларыбызда бер-беребезнең хәлен белеп, ифтар вакытларында шатланып, елмаеп, Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям үз хадис шәрифендә әйткәнчә, елмаю да садака, бер-беребезгә елмаеп, шатланып, бу Рамазан шәриф айларыбызны уздырдык. Инде Кыямул лейл төнге намазларны, таравих намазларны бергәләшеп, гөрләшеп, һәм яна шулай хискә бирелеп, Аллаһ Тәаләгә ялвардык, дуа сорадык. Раббыбыз Аллаһ булган хата кимчелекләрне белеп һәм белмичә гөнаһларны гафу ит дип дуа кылдык. Инде елый-елый без Аллаһ Тәаләгә ялварабыз һәм инде сорыйбыз хакыйкый һәм туры юлны шушы Рамазан шәриф айларыбызда Аллаһ Тәалә бәрәкәт, тынычлык, иман байлыгы безгә бирсен дип. Расул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям үз хадис шәрифендә әйтә: "Иза җаа Рамадан футихатил җанна ва гулиқатин нар ва суфидатиш шаятин." Әгәр Рамазан шәриф айына ирештегез икән, белегез ди, җәннәт ишекләре ачык ди, җәһәннәм ишекләре ябык, һәм шайтаннар чылбырга бәйләнә. Бу җәмәгать бик мөһим. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля илчесе бу хакта безгә мөрәҗәгать итеп әйтә, һәм аннары хадисның дәвамы һич шиксез ахыргы 10 көндә бар бик әһәмиятле һәм кадерле кичә ди. Ул кадер кичәсе. Бу хакта без бөтенебез ишетеп беләбез. Раббыбыз Аллаһ әйтә Куръан-ы Кәримдә бу хакта. Һәм җәмәгать чынлыкта Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Рамазанның ахыргы 10 көнендә кадер кичәсен эзләгез ди. Раббул Изза махсус көнне әйтмәде. Ахыргы 10 көнендә адәм баласы тырышсын, дуа кылсын, тәһәҗҗүдкә бассын, намаз укысын, зикр әйтсен, тәсбих тартсын, истигъфар кылсын. Һәм инде бу төнне эзләгез дигән сүз тырышлык, итәгать Аллаһ Тәаләгә, һәм инде Куръанга булган мөнәсәбәтне күрсәтү. Чөнки ахыргы 10 көн Рамазан шәриф ае ул санаулы дип Раббыбыз Аллаһ әйтә. Аyyamul ma'dudat, санаулы көн бик тиз уза. Шуңа күрә җәмәгать без тырыштык изге гамәлләрне тупларга, үзебезне кулдан ычкындырмыйча кулда тотырга.
Çünkü Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem ayta, eğer de nindir mesele kilip çıktıyken sen ayt, ana saim, min uraza. Naşar sözlerden, naşar gamellerden, bozuk işlerden, bozuk fikirlerden biz baş tarttık. Ama Allah subhanahu ve teala bizge şunday kudret hem nimet birdi. Bu Ramazanımızı biz indi elhamdülillah oya göre izgiliklerini kıldık. Elhamdülillah meşitke bardık. İftar meclisinde katlaştık. Birbirimizin halini bildik. Ramazan şerif ayı ol birleştire. Ramazan şerif ayında kılgan izgi gamel ol da bulsa uraza tutu. Allah Rabbimiz bizi ecir savab tabi'di. As-savmu li ve en eczi bihi dip Rabbimiz bizge aydi. Uraza o minikidi. Hem ecir savabını uzun berem di mahsus her bir kişiye. Şuna göre cemaat niyetler, gameller, hamindi fikirler bütün isminde tutaşkırgan. Allah subhanahu ve ta'ala rahmeti bilen indi elhamdülillah Ramazan şerif aylarımızda iftar meclisinde katnaşuğuna tügül iftar meclislerini uyuşturga tırıştık. Biz bilemiz bik mühim bulgan nimet ol da bulsa Ramazan şerif aylarımızda ol indi taravih. Hem indi Ramazan şerif aylarımızda izgi gameller şundan da indi Allah karşında bik mühim bik gerekli her bir eden balasına. Hem indi bu gamelini izgilikni biz indi Allah rizalığı için riya bulmasın deyip sadakalarını bireye tırıştık. Çünkü fitra sadakası, zekatul fitr ol indi mahsus şuşu Ramazan'a beyli. Hem biz indi bilemiz, hem anlayız. Allah subhanahu ve teala rahmeti bilen Allah'a şükür fitra sadakalarını indi şin konudan her bir eden balası Allah Teala ışanıp ol indi gayetke kadar bir yetiş. Şu Ramazan şerif ayı devrinde bulgan vak hata kimçilikler, günahlar belki vardır. Şu günahlarını, hata kimçiliklerine şundan da bu sadaka yok idi. Lakin indi Ramazan şerif ayı kuru bilen bu sadakanı bir bula. Gayetke kadar. Indi onun kulemi de bilgili dinleyen nezaret tarafından eğer de eden balası yaşı iken onun mümkünçeliği var iken ol indi in kiminde 150 son bir yetiş kişi başına. Eğer de onun baylığı mümkünçeliği var iken ol uzi qari belki ol kubrak teviri. Var şundi kişiler kimde kim uraza tuta almay. Lakin Allah Teala mında da jengillik biri. Allah subhanahu ve teala ayta fidye sadakası var. Fidyeni birigizdi. Hem indi diniyet nezaret tarafından ol da rastlangan hem bilgili. Ol da bulsa kınine işitsin. Indi cemaat Allah subhanahu ve teala bizge jengileydi. Resulümüz ayta dinni jengileytiriz. Avra etmağız. Resulümüz bizge indi ayta innemel a'malu binniyet her bir iş niyetten tıra. İzge niyet, izge fikir. Hem indi Allah subhanahu ve teala eğer de bizge mümkünçilik bireyken, mal mülket var iken bizden, hem indi ol yıl devrinde kulemi var iken hiç şeksiz biz indi zekatul fitr, zekatını tularga tiyişli bulabız. Hatta gummen alganda kup mümin Müslümanlar Ramazan şerif ayda şu zekatını birige tırışa. Çünkü zekat sadakalarında Allah Teala öz rahmeti bilen kabul kılıp ecir savapları kübrek de bulacak. Onun de cemaat şınlıkta Allah Teala'nın rahmeti bilen hayırlı hem istikamatlı Resul bilen tırmışını alıp bargan vakitte kimdir uyli, fikirli hem eti qaralı eğer de Ramazan şerif ayı erişeyken İnşallah min uraza tutarman. Munda bulgan kişiler, dostlar, kardeşler ayta qaralı sen namaz okuysun mu? Öte yok. Min niyetledim urazaga inşallah diye.
Син дөрес эшләмисең. Син иң беренче намаз укырга тиешле буласың, аннары уразага керешергә кирәк ди. Бу адәм баласы хәзер инде фикерле, нәтиҗәсе каралы, ураза тотмасам да бер нәрсә булмас. Шуңа күрә җәмәгать әгәр дә бар икән безнең туганнар, дуслар, кардәшләр, яшь буыннар, әгәр дә теләк бар икән, аларның теләкләре бар икән, һичшиксез без хуплыйк. Тотсын ул бер көн, тотсын ул 5 көн. Иншаллах килер вакыт ул Рамазан шәриф аенда тулысынча иншаллах уразада булыр. Сәхәр вакытларында катнашыр. Ифтар вакытларында булыр. Ләкин үтәргеч буларак без җәмәгать әйтик, әйе, дустым, кардәшем, эшләп кара әле. Авыр түгел. Басып намаз укалы. Менә ничек кеше бөгелә, ничек сәҗдәгә бара, син дә шулай эшлә. Килер бер вакыт калбы шуннан да инде йомшарыр. Ул әйтер, дустым, кардәшем, минем шундый сорау бар. Әгәр дә сорау булса, мәчеткә, хәзрәткә барыр. Ләкин без үзебез иң беренче әйтсәк, булай эшләргә кирәк, төгелә эшләргә кирәк. Аның хисе, тәме, һәм инде мәхәббәте бу гамәлгә, бу гыйбадәткә булмас. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ла икраха фид-дин." Диндә көчләү юк. Ләкин җәмәгать без насихат әйтеп, аңлатып, бу булган матурлыкны күрсәтергә тиешле булабыз. Әгәр дә адәм баласы ураза тота икән, үзенә нинди дәрт, нинди тәм һәм нинди ләззәт ала? Зур сорау. Әгәр дә намаз укый икән, гыйбадәт кыла икән, без аңлыйбыз, беләбез. Иң беренче ла илаһа илляллаһ Мухаммадур Расулуллаһ сүзләргә туры калып, ышанырга кирәк. Аннан соң инде намаз укырга кирәк. Ураза тоту, закят бирү һәм хаҗга бару. Ул җәмәгать чыннан да Аллаһтан нигъмәте. Бу булган нигъмәтне әгәр дә без күрсәк, күзәтсәк, һичшиксез Аллаһ субханаһу ва тааля безне ярата икәнлеген аңларбыз. Инде җәмәгать бик кадерле, әһәмиятле һәм бик җаваплы көн. Ул да булса Айдул Фитр. Ураза бәйрәме. Ураза бәйрәмне без инде җәмәгать дини яктан да һәм инде дөньяви яктан да хөрмәт итеп кабул итәбез. Инде хатыннар табын әзерләнеп, шушы табында кыймаклар, шәйләр, тәмле ризыклар бар. Һәм чынлыкта шушындый бик әһәмиятле гырыф-гадәт. Бу булган мөхитне булдырга, бәйрәм хисен булдырга кирәк икәнлеген авылларда да, шәһәрләрдә дә тәкбир әйтеп, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа илляллаһ, валлаһу акбар, Аллаһу акбар ва лиллаһил хәмд. Һәм инде бабайлар җыелышып, бергәләшеп, бер-берсен инде көтеп, басып торган вакытта тәкбир әйтәләр. Шушы тәкбирнең әһәмияте, аларның бердәмлеге, һәм инде бу булган мөхитне бергәләшеп булдырып, бәйрәм хисен булдыралар. Мәчеткә барып, шуннан да инде тәкбир әйтәләр. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа илляллаһ, валлаһу акбар, Аллаһу акбар ва лиллаһил хәмд. Аллаһ тәгалә бийек. Аллаһ тәгалә бийек дип әйтәбез. Ла илаһа илляллаһ, Аллаһтан башка илаһ юк. Һәм шунлыкта хәмд Аллаһ тәгаләгә шөкр, рәхмәт һәм дан булсын дип әйтәбез. Шушы сүзләрне әйтеп, шуннан да күңел йомшара. Һәм күңелдә булган хисләр, ярату булган хисләр барлыкка килә. Әгәр дә без барабыз икән, гаеткә җәяү. Әгәр дә без машина белән барабыз икән, шуннан да бу тәкбирләрне Аллаһка шөкер әйтергә тырыштык. Һәм Айдул Фитр, Рамазан шәриф айы бетүгә гает намазы. Шушы гает намазларны Аллаһка шөкер бергәләшеп укыдык. Һәм гает вакытларында булган мөхитне сиздек.
Allah subhanahu ve teala bizge Allah'a şükür güç kuvvet, sabırlık hem tüzümlük birdi. Ecir savaplarını inşallah bu dünyada hem ahirette alıp hata kimçiliklerini Rabbimiz Allah gafu etseydi. Şimdi imam minbarga basıp tekbir eydi. Şu tekbirini başka halk, başka cemaat yanında bulgan kişiler eytip beylem edeler. Allah'a şükür. Bik mühim. Hem indi meşitke kişi sığmay. Oramda da şu gayet namazlarını Allah Teala'ya secdege barıp dua kılıp şınlıkta Allah Teala hamid bulsun, sena bulsun, rahmet bulsun deyip dua kılaydılar. Şuna göre cemaat Allah Rabbimiz bu bulgan Ramazan şerif aylarımızda izgiliklerini kabul kılıp kilesi Ramazan şerif aylarımızda da kuruşurge, kilesi Ramazan şerif aylarımızını sağlık selametlikne karşı alırga, birden bulurga, hem indi gayetlerimizni görüp birden bulup şu gayetlerimiz mübarek bulsun, dualarımızını Allah Teala kabul kılsın, illerimizge tunuşluk, dinlerimizge güç kuvvet verip, açlıklar bulmuşa, soğuşlar bulmuşa, hayırlı, matur turmuş olup barga, Rabbimiz Allah nasip etsin. Şu uzgan gayetlerimiz mübarek bulsun, Rabbimiz Allah gelecekte de özümüzni kulda tutup, hayırlı, bereketli, dini haminde ahamiyetli yol bilen turmuşunu alıp barga nasip eyleseydi. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.